Бала шағым енді менің ауылда өтті. Оқтаныш районының Тоқталашық ауылы. 16 yaşқа kadar мен Тоқталашықта yaşadım. Балалар бақшасына жүрдім. Анар енді мектепте оқыдым. Болашақ бек қызықлығына болды. Балалар үшін yazуым да ұйықтаңына келіп шықмағандар. Собешақ білен бәйлі. Деп айтасым келе енді. Ең бірінші шығырымда мектепте оқыған уақытта жазылды. Ол енді біздің ғаилә турында иде. Әтияни, дәвәни, сіңлім, мен өзім енді һәм біздің қожалықтағы йұрт құшылары, йұрт хайванлары турында енді. Неше сиыр бар мына біздің қожалықта, неше тауық, неше сарық деген енді шындырақ шығыр туды енді. Ауылда өскен бала енді ол барыбір өзінің хислі болуы білән айырылып тұра енді. Нешектір барыбір ауылда өтін мүмкіндіктер зорак иде қазір енді. Ауылдарыбызда шәһәрләште деп әйтсәк тә болайын, өзгерді тұрмышлар шоң. Біздің ауыл енді ол кішкене генә тау башында орнашқан. Тоқталашық ауылы. Тоқталашықтан көп кенә шәхесләребез шыққан. Ең біріншісінде аның халық шагыйры Гамил Абзал, аннары артист Мұхтар Мутин, һәм инде галим Альберт абый Фатхи. Шулай безнең авылдан чыккан кешеләр арасында галимнәр дә бар, фән кешеләр дә бар, укытучылар да бар. Шуңа тигәндә шундый бер чиктеп әйтим, бер үзгә бер дөнья дип әйтәсем килә. Мектепте оқығанда енді мен бик шук бала идем. Һәм инде менә бу балалар бакчасыннан мектеп системасына кіріп кету бик жеңіл булмады миңа. Шекте теге авыррак булды дип әйтим соң инде кабул итүгә менә шушы җәмгыятькә инде кіріп кету. Ләкин шуңа да карамастан менә шушы шуклык мәктептә укыган елларда инде ул җитдилек булып китте, җитдилеккә җитте. Беренче шигырьләремне яздым да инде, оныттым дип әйтәсем килә инде. Бу шигырьне инде мин еллар үткәч кенә табып алдым. Шекте сакланып калган инде. Менә шул 11-нче сыйныфта укыган вакытта инде шигырьләремне Сабантуй газетасына юлладым инде. Ул вакытта инде ул газета буларак эшлидер иде, башладыр иде. Аннары 11-нче сыйныфны тамамлаганнан соң Минзәлә педагогия күллиятенә кирдем инде укырга. Һәм менә шушы Минзәләдә вакытта Сабантуйдан инде мин хат алдым. Ул вакытта монда халык шагыйры Илдар абый эшлидер иде, Юзеев. Менә шул аның хәйр-фатихасы белән менә шушы дөньяга кирип киттем инде мин. Ул инде кешенең язмышы белән бәйледер дип әйтәсем килә инде. Шушы дөньяга ничектер мин кирип киткәнмен икән инде. Шушы юл белән мин дәвам итәм, барам. Киләчәккә карап инде. Ул язучы кешене шушы дөнья иң беренче чиратта инде ничектер әйтим, рухландыра. Язар өчен инде бу дөнья бөтен ул бик матур. Менә шул теге һәм Аллаһ Тәгаләдән бик камил иттереп
неткен инде. Камил иткен, уюштурган камил иттирип, яраткан деп айтасым килә инде. Һәм шушы дөньядагы кешеләр белән бәйле мөнәсәбәтләр, вакыйгалар, шулай ук инде безнең халкыбыз, аның данлыклы үткәне, һәммәсе дә менә шулай торып бергә җыела инде, рухландыра. Инде барлык фәннәрне дә үз итәдер, һәммәсе дә якын иде. Һәм инде мин инде үземнең мөгаллимнәремә бик рәхмәтле, укытучыларыма. Теге айрып әйтәсе килми, әмма ләкин менә шул тел фәннәре бәлки өстенлек алгандыр. Шуңа инде шушы юл буенча киткәнмендер инде. Тел әдәбият фәннәре инде. Шулай ук инде чит тел буларак безгә кирде инде. Немец теле, менә шул немец теленең дә йогынтысы булгандыр инде. Рус әдәбиятын бик якын итәдер инде рус телен, рус әдәбиятын. Әни ягыннан инде безнең дин әһелләре инде, укытучылар. Әнием инде менә яшь чагында шигырьләр язгалаган. Күбрәк инде күңелендәге хисләрен шулай итеп төрткәндер инде дип уйлыйм инде мин. Менә шул сәгать инде миңа да күчкән, һәм инде мин дә шушы өлкәгә кемнең кергәнмен. Һәм инде шуннан да ул теге нәсел белән дә бәйледер, чөнки барыбер хәзерге вакытта бигрәк тә инде ДНКлар белән бәйле, теге төрле фәнни ниләр бара бит инде. Аннары тагын генетика белән бәйле фәнни өлкәләрдә инде. Шуңа әниемнән килә дип уйлыйм инде. Әнием ягыннан. Шигырьләр менә элегрәк инде яз көне күбрәк языладыр инде. Хәзер инде күбрәк юлда йөргәндә языла инде. Юлда йөргәндә хәзер инде мөмкинлекләр зур, теге смартфонны нитәсен дә, анда инде диктофон да бар, булай теге блокноты да бар, менә шунда нитәсен теркәп куясың, язып куясың. Бик җайлы, бик уңайлы. Bir яктан караганда бит менә бу тормыш үзе юл шикелле бит менә. Без инде юл һәр вакыт юлда. Bir яктан караганда ул безнең язмыш юлы, икенче яктан караганда инде шушы юлларда йөрүебез инде безнең. Башкалабыз урамнары буйлап, республикабыз буйлап, илебез буйлап, тагын инде чит илләр буйлап дигәндә менә шундый юллар безне һәр вакыт йөртә. Моннан 18 ел элек дөнья күрде, ул инде балалар өчен җыентык. Ул инде минем балалар шигырьләре китабы. Бу китапны күпләр хәтерли дә торгандыр бәлки. Ләкин инде күп китапханәләрдә ул укыла бәлки тузгандыр да. Нәкъ менә Сабантуйда чыккан иң беренче шигырьләр менә шушы җыентыкта инде кертелде. Ул авылдан килгән мендәр дип атала инде. Авылдан килгән мендәр дип атала. Һәм инде бик матур рәсемнәр белән дөнья күрде инде ул. Илдар абыйның сүз башы белән, Илдар абый Үзиевнең хәйр фатихасы белән чыккан китап. 2002 елны мин укырга кирдем университетка. Һәм инде без инде шулай Галимҗан абый Гыйльманов белән сөйләшеп утырган вакытта инде шундый фикер килде, ни өчен безнең факультеттан инде берәр теге берләшмә юк дигән фикер инде. Ул инде Галимҗан абый үзенең факультетта не турында сөйләде инде, Әллүки турында сөйләде.
Әлбетте кейін мына ушу 40-нчы жылларда уюшкан болгон. Һәм инде мына ушу күпмедир мына ушу нелер башлангач, үзгәрешләр башлангач, юкка чыккан болгон инде. Берләшмә буларак. Аннары без инде әлбетте яңадан сафка бастырдык. Һәм инде үзебезнең матбугатыбызны эшли башладык инде. Уюштырып җибәрдек. Чөнки шуннан да менә студентларның үзенең матбугат чарасы бу вакытта юк иде. Шуңа инде үзебезнең нигездә чыга башлады инде. Газетабызда чыга башлады, Тәрәзә дип аталган. Һәм менә шулай яшьләр җыелды. Теге һәм бу һәммәбез өчен дә зур бер мөмкинлек булды инде, майдан булды. Язган әйберләребезне бастырырга, интервьюлар булсынмы, шигырьләр булсынмы, хикәяләр булсынмы, һәммәсе дә менә шушы да чыгып килде. Яшьләр арасында язучылар бар, ләкин сабыйлар өчен иҗат итүчеләр бик аз инде, менә шунысы кызганыч. Бу инде хәзерге вазгыять белән дә бәйлелер, теге шартлар белән дә бәйлелер дигәндәй, шуңа балалар әдәбияты инде ул безнең аның чишмә башын каплату кайдан дип исәпләсәк, менә шушы бер гасырдан артык вакыт эчендә инде дистәләгән язучының йөзләгән җыентыклары чыккан, дөнья күргән, китаплары басылган, хәтта инде меңләгәндер дә, һәммәсен дә җыеп карасаң. Менә бу чиракта хәзерге мәктәп укучыларында инде безнең төп ышанычыбыз, менә шулай кызыксынып китмәсләрме дип, менә шушы өлкәгә кирип китмәсләрме дип, балалар әдәбияты өлкәсенә. Әлбәттә, күп төрле конкурслар да бар, бәйгеләр дә бар, шуңа теге менә шуларда актив катнашып, менә шулай күп итеп язып, менә шушы нигә кирип китсә, әйбәт булыр иде. Балалар өчен язу инде ул инде бик авырдыр дип әйтәсем килми, ләкин күңелдән шундый берәр төрле шигырь чыга икән, ул әлбәттә теге сабыйларга дип аталамы, зурларга дип аталамы, мин бит әле теге зурлар өчен дә бит инде язам, шуңа әлбәттә балалар өчен язу ул беренче чиратта дөньялары, һәм инде ул дөнья без үскәндәгедән бик каты кискен рәвештә итеп тора инде, аерылып тора. Чөнки замана үзгәрә, һәм инде бик тиз үсә дип әйтәсем килә инде, шуңа менә шуңа ничектер менә шушы заманадан чыгып калмаска кирәк инде, артта калмаска кирәк. Иң беренче чиратта шул җаваплылык турында әйтәсем килә инде. Активрак булырга инде. Хәзер бит мәктәпләрдә дә төрле конкурслар үткәрелә, бәйгеләр үткәрелә. Менә шунда бик актив катнашырга кирәк инде. Аннары тагын республика күләмендә конкурслар үткәрелә. Менә шул конкурсларда катнашырга кирәк инде. Аннары матбугат чаралары белән хезмәттәшлек итәргә, үз әйберләрен тәкъдим итәргә, менә шул теге тукталып калмаска кирәк инде. Алга барырга кирәк һәр вакытта. Күп итеп язарга кирәк, укырга кирәк, кызыксынырга кирәк. Безнең бит инде мөмкинлекләр хәзер күп, шуңа китаплар да чыгып тора. Шуңа һәм инде бу чыккан китапларның да формалары төрле. Аудио форматта да бар, электрон формадагылар да бар, төрлесеннән. Хәтта видеоларында эшли башладылар бит инде кенә булса шунда. Шуңа кызыксынырга кирәк, укырга кирәк. Хәзер инде үз язган әйбереңне видео итеп эшләү бер нинди кыенлык итми, ничек инде.
тудырмайшак. Барлық мүмкіндіктеріне файдаланырға енді, бұл жырақта файдаланырға керек. Бүтінісінде әжейіп қарасаң, 4 дистеге яқын енді, 40-қа яқын келіп шыға. Анда енді аудиосы да бар, электрон формадағысы да бар. Міне балалар үшін менің 13-ләп жиынтық дүния көрдейін, міне аларны тақдим етіп кетейін әлі. Мына біздің айттым етін ең бірінші китап, онлары ауылдан келген міндерден соң. Бұл китабым дүния көрді балалар үшін. Бек матұрған арасындар білен. Кірпе турында әкиет орын алдыйындан да. Ондан соң шошынды китап дүния көрді. Бұл енді энциклопедия характердағы басма деп етесім келені Жилкайын келе деп аталайын. Жилкайын келенің доғамы боларақ, мына шошынды формада да келіп шықтайын. Бұл енді табиғат көрінішілері турында, жел, яңғыр, қар, мәселен дауыл турында. Енді бұл табиғат көрінішілері жегеттер барлыққа келелер. Ненде зиянлары бар аларын, ненде файдалары бар, мына алар бүтін жүзде мына китапта жазылған енді. Табиғат көрінішілері һәм енді өз тілімізде жазылған. Татарша жазылған. Шундай бик байыштарлыклы энциклопедик характердағы басма болып шықты енді. Аннары міне Алдамим деген китап шулай 14-ші жылда басылды бұғайынды. Шегірлер. Аннары Алдамим деген китап мына шындырақ формада да келіп шықты біздің екі тілде енді мында. Русшасы білен бірге, русшаға тәржімелер білен. Мұнда енді әлбәтті яңырақ әсерлер де кірді. Аннары осы Ғали турындағы китап енді. Бұл китап халықара дипломға да лайық болды енді. Былтыр. Фарида Харасованың рәсімдері білем, бик матур рәсімдері. Хайуандарын алып қарасаң да, балаларын алып қарасаң да. Аннары шулық дегенде хайуандар дүниясы деген вақытта мына шындай мақсус циклларда yazıldı енді. Бұл енді хайуандар кышылар турында енді орманда яшаучы. Мына йұрт хайуандар, йұрт кышылар турында мына шындай барлыққа келген цикл. Бұл китап башта 3000 дәне білен дүния көрген еді 2010 жылы. Аннары 10 білен басылды міне, 10 екземпляр білен. Һәм тағын бір басмасы шықты 2000 білен инансы. Бұл енді шулай мына шул йұрт хайуаннары, йұрт кышылары турында қысқаша шындай шиғырлар енді. Осы енді мына шулай екі тілде қырғыз тілі білен бірге. Қырғызстанда Бишкек шәһәрінде дүния көрген китап енді балалар үшін. Мынамда сол жақта мен жазған. Жоқ. Сол жақта енді не бар айындан? Қырғызшасы. Оң жақта мен жазған текст бар айында. Татаршасы. Мына бұл китап дүния көрді рус тілінде. Ол басылды Якутияда. Балалар үшін шулай қойсаңда китабын алып қарасында мында енді хайуандар, табиғат біздің, балалар. Балаларына көрсетіп алайын. Мына біз балалар үшін болды енді. Балалар үшін жазған әсерлер. Зорлар үшін мына ең бірінші шыққан китабым, шиғырлар китабы мына 2008 жылы дүния көрді. Бұнда енді көпшілік еш уақыттағы жазылған әсерлер. Шиғырлар, поэмалар, шулай цикллар да бар енді. Шондай китаплар басылды енді. Біз енді екі тілде дүния көрді. Рус тіліне тәржіме білен бірге. Шулай мына бұл китапта енді юмор әсерлері орын алды. Юмор сатира.
Мында инде шигырьләр дә бар, юмористкалар да бар, афоризмнар да бар дегендей. Тагын менә шулай ук шигырь җыентыгы. Әле менә күптән түгел дөнья күргән. Бу инде шәһәрләр белән бәйле, илләр белән бәйле төрле. Бусы мында инде публицистика, публицистик мәкаләләр, интервьюлар, шулай инде чәчмә әсәрләр дә бар инде, проза кичкенә генә. Үзем белән очрашу дип атала. Һәм менә тагын соңгы елларда дөнья күргән тагын бер китап. Татар телендә ул басылды үзе Төркиядә, Коnya шәһәрендә. Монда соңгы елларда язылган әсәрләр урын алды инде. Алсу Шамшитованың сүз башы белән дөнья күрде инде безнең Төркиядәге галимәбез. Шулай ук менә Йолдыз Халиуллин дигән бик күренекле шәхесебез бар инде безнең. Ул үзе һөнәре буенча дипломат, әмма күңел халаты буенча галим һәм язучы. Ул инде менә үзе тумышы белән инде Әгерҗе ягыннан, Әгерҗе районыннан. Менә шулай үзен дипломатик хезмәт белән бәйләгән кеше, күп илләрдә хезмәт иткән, илчелекләрдә, Пакистанда, мәсәлән, Кыргызстанда, Казакстанда, Индонезиядә. Аннары менә шушы илчелек эшеннән киткәннән соң инде үзен галимлектә тапкан инде. Публицистика өлкәсендә. Менә шул Йолдыз абый турында биографик хезмәт, очерк дип әйтәсем килә. Аннары инде аның русчасы да дөнья күрде, рус телендәгесе дә бераз теге тулыландырылган вариантта. Монда Йолдыз абый белән төшкән фотоны да күрсәтеп китәм. Монда Йолдыз абый белән төшкән рәсем дә бар, Мәскәүдә очрашу вакытында. Океанология институтында эшләде инде ул. Хәзерге вакытта лаеклы ялда. Инде 90-га якынлашып килә инде, субханалла. Менә шундый шәхесләребез бар инде безнең. Теге язучылар гына да түгел, теге җырчылар гына да түгел, рәссамнар гына да түгел. Менә шундый дипломатларыбыз да бар, дип әйтәсем килә инде. Аннары тагын менә чит телләрдәге чыккан китаплардан бу инде булар икесе дә Лондонда чыккан җыентыклар. Беренчесе инде шигырь китабы, икенчесе инде чәчмә әсәрләр һәм интервьюлар китабы. Альянсы яңына басылды. Аннары тагын француз телендә чыккан китап бусы Парижда 2011 елны. Монда инде шулай ук чәчмә әсәрләр кыска гына инде. Парижда инде без бүгенге көндә 3 китап чыгардык. Тагын берсенең антология формасында килеп чыкты инде. Монда инде авторларыбыз кирде, безнең 6 автор. Шәһәр әсәре кирде. Һәм Роза Туфетулованың Гөлсем дигән романы менә шулай ук дөнья күрде. Һәм менә бу китапларны без быел тәкъдим итеп кайттык инде Парижда, өчесендә бергә. Әле тагын безнең эшләребез бар, теге проектлар бар, шуңа бу өлкәдә дә эшләргә барабыз. Язучы кеше ул теге язучы кешенең аның юллары күп төрле инде. Ул теге бер юлдан гына бара алмый, ул инде теге һәммәсендә теге кулачлы дип әйтәсем килә инде. Менә тагын бу китапны күрсәтеп китәм ул инде. Безнең инде басылган. Уфада чыккан китап башкорт телендә. Башкорт теле инде ул иң якыны безнең телгә. Ләкин шуңа да карамастан менә шундый не булып чыкты, инде тәрҗемә булып. Һәм менә тагын бер китапны күрсәтәсем килә, бу шулай ук чит телдә дөнья күрде. Польшада басылды. Монда инде 3 автор кирде инде. 3 авторның әсәрләре, шуңа шул исәптән минем хикәяләрем дә кирип китте инде бу китапка. Шуңа бүгенге көндә бит теге мөмкинлекләр зур дип әйтәсем килә, төрле теге халыкара конкурсларда үткәрелә, теге менә шуңа
bir яктан караганда, bir яктан караганда жеңил түгел экен, экинчи жактан караганда тиги эндир мүмкүнлүктөр келип чыгайын. Yaxşı Ömer, açılığın şəklini tartdan yüreğine, soğan iken, inləşmişə yüreğimine, bilmeyim iken beni anı yaratkanı, şəklini tartıp sevimini anlatkanı, bugündən yaşlı Ömer edip qaytan, derslerden son bıkşasını dıdıp qaytan. Окуучуларга энди ар убакыттагыча актив болорго, эгерде келечекте өзлөрүн жазуучулук өлкөсү менен белгилеселери келе экен, жазарга көбөйтүрүп, билим аларга, тарбиялуу болорго. Шуңа үлкөнлөргө ихтирамлуу болорго энди. Хаман сайын телефондордагына нетмеске, бирикип отырмаска, смартфондордагына отырмаска, интернеттагына. Эмне шын басманы алып, колго рахатландырып окурга китапны.